Тапшыруның алдагы кытлау сәламен без Иске Кулатка районы Масеевка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең 45 яшьлек юбилейлы тулган көнен хөрмәтле милләттәшебез Салимова Венера Мирали кызы каршылый. Бу матур гомер тантанасы белән ихластан тормыш иптәше Илдус Рәшитович, балалары Эльвира, Эльнар, киявләре Эльзар, оныклары Диляра, Зарина, кайнанасы Мөнирә Хәсәновна, кайнагасы Иршат Рәшитович, килендәше Гөлфия Тауфиковна һәм кызлары Альбина, тормыш иптәше Илдар, уллары Алмаз, кыдасы Усманов Рөстәм Касымович, кыдагысы Наилә Рәхимҗановна, карт кыдагысы Рахматуллина Сания Исхаковна һәм барча туганнары кытлылар. Масеевка, Иске Кулатка, Павловка, Евлейка, Ульяновск, Тольятти, Казан, Мәскәү шәһәрләреннән килгән барча теләкләрне дә чәчми-түкми тапшырырга тырышырмын. Кадерле хатыным, туган көнне минем ихлас сөюем хакында ярату сүзләре кабул ит. Әгәр бу тормышта рәнҗеткән булсам, зинһар гафу ит. Мин сине нык яратам һәм хөрмәт итәм. Миңа матур балалар бүләк иткәнең өчен олы рәхмәт сөеклем. Хәтерлим яшь чагымны, шашып яраткан мәлне. Бүген дә шул ук хисләрем шырнап ала күңелне. Хөрмәтем генә артты ул кушылып мәхәббәткә. Әле ярый син хатыным туган минем бәхеткә. Кытлы булсын юбилеем, бергә яшик алда да. Сырык тигез гомерләрен күп бит диләр Аллада. Кадерләнкәебез, сиңа булган аеруча олы мәдхияне җырлыйсы килә. Саулыгыңны кызганмыйча, вакытың белән санашмыйча, без дип ақталып яшәгәнең өчен мең рәхмәт сиңа. Хәлдән килгән кадәр мәңге түләнмәс бурычыбызны синең алда үтәргә тырышырбыз. Синнән бер генә соралу, озак яшә. Синең исәнлегеңә шатланып, без дә үзебезне бәхетле итеп хис итик. Әниебезнең туган көне, ул бит безнең фәрештә. Хәер фатихасын аның юлдаш безгә һәр эштә. Аның бары карашыннан бар уйларын аңлыйбыз. Әниебездән башка әле бер минут тора алмыйбыз. Кадерледән дә кадерле, якыннан да якыны. Әни диеп дөрләп яна безнең йөрәк ялкыны. Рәхмәт сиңа булган өчен, безне үстергән өчен, балаларым дип ақталып куйдың булган бар көчең. Сиңа теләк матур картлык, озын-озак гомерләр, балаларың сине кытлап мәхәббәтен бирерләр. Әбием дип эндәшәләр сине сөеп оныклар. Алар да безгә кушылып бүген һәммәсе кытлар. Матур җырлар сиңа диеп сайлап куйдык бүләккә. Үрдек саулык, олы шатлык, тыныч картлык теләккә. Кадерле кодагыебыз, хөрмәтле туганыбыз, без сине гаҗәеп якты гомер бәйрәмен, 45 яшьлек юбилеең белән кытлыйбыз. Һәм изге теләкләребезне зур ихтирамыбызны белдерәбез. Яшәүнең ямен тоеп, гайрең шатлыгына ләззәтләнеп, бүгенгедәй шәфкатьле йөрәкле, туган җанлы булып саулыкта яшәргә язсын. Кешелекле үзең, бик ягымлы сүзең, капкаң ачык, чәең гел куйган. Бу тормышның авыр бәхәсләрен шишәр өчен бәлки син туган. Бер кемгә дә гомер ике килми, кабатланмый яшьлек таңнары. Кешеләргә тик изгелек эшләп син үтәсең кодагыяларны. Күңелеңә җыйган яхшылыклар изгелекләр булып кайтсыннар. Туар таңнар алып килсен сиңа сәламәтлек, бәхет, шатлыклар. Хөрмәтле Венера Миралиевна, юбилеегыз көнне олы бәхеткә күмелеп алдагы җырны да тыңларга чакырып калабыз.